Биш авылны үз ичине алган Кирәш-Шуран авыл җирлегендә 243 хуҗалык исәптә тора. Һәр авылда да урамутлары җитешле юлларга ремонт үткәрелгән. Халыкны су белән тәэмин итү буенча да соңгы елларда күп эшләр башкарылган. Җирлектәге барлык хуҗалыкларга да су кергән. 74 елда онны бетергәч, комсомол путевкасы белән килдек. Инсат фирмасына 2 кыз идек. Иң башта куллар белән саудык, яңадан соң безгә группалар биреп, группа белән эшли башладык. Яңадан ниләр техникалар булды инде. Шу. Бөтен әйберләр бар, Аллага шөкер, сулар кергән, газлар кергән. Бөтенесе өйдә. Аллага шөкер. Авыл җирлегендә хәзерге көндә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кешенең суы кергән өенә, газы, өе җылы, юллар ачылып тора, урам яктыртылып тора. Аллага шөкер бөтенесенә менә быел былтыр инде безгә авыл җирлегенә трактор бирелде. Трактор белән юлларны бер тындырмыйча карда төшермичә ачып кына торалар. Аллага шөкер, яшәйсе дә яшәйсе, тик авылда халык кими хәзер, өлкән буын халкы гына калып бара. Үзара салым акчалары җыела, максатчан файдаланыла. Авылда клуб бар, китапханә бар, кибет эшләп тора. Аллага шөкер, бу көндә әле мәктәбез эшли. Укытучыларыбыз бит коллектив җитәрлек. Укучылар санагына инде кызганычка каршы кимеп бара. Җыенда Тошилга авылыннан Минзәләгә чыгып китә торган юлны ремонтларга дигән фикер яңгырады. 2027 елда Мөсим Кирәш-Шуран юллары арасына да асфальт салыныр дип көтелә. Тотшура мәктәбе алдагы уку елына ябылыр дигән сүз дә булды. Балалар саны кими булганнарның да район үзәгенә йөреп укулары мәгариф учреждениесенең ишегенә йозак салырга мәҗбүр итә. Вәрешбаш авыл җирлеге җыены Иске Вәреш авылы мәдәният йортында узды. Җирлектә яшәүче халык шәхси йортларын ныгыту, ремонтлауга зур игътибар бирә. Яңа йортлар төзелә. Җирлектә мал саны кимүгә таба булса да, шәхси хаталарында күпләп мал асраучылар да шактый. Безнең Вәрешбаш җирлегендә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Баганада утларыбыз янып тора. Һәр вакыт юлларны чистартып торалар. Өмәләрдә йөрибез, зияратларыбыз чип-чиста. Авыл җирлеге башлыгыбыз Зөлфиягә без бик рәхмәтлебез. Һәм аны бик озак эшләвен телибез. Күп эшләр башкарылды. Рәхмәт авыл советына иреммәде. Менә зияратларны әйләндердек, яңа участокны арттырдык. Тормыш булгач ансы да кирәк икән. Ана юлларны асфальтировать итте. Аны әйтеп бетергесез, бүгенге көндә мотор эшләп халык сөенә, халыкларны сөендерә. Калган эшләр күп. Һәр хәлдә дә акча кирәк. Акча булса, ул аны үти. Соңгы елларда авыл юллары торышы бик яхшы дәрәҗәдә. 2 авылда да урам юл киселешендәге юлны күтәртеп, канау казып торба урнаштырганнар. Безнең җирлегендә бик яхшы эшлибез дип әйтергә кирәк. Авыл советыннан бик канәгатьбез. Безнең өчен бик нык тырыша. Авыл өчен генә түгел, без бит инде бер генә авыл түгел. Шулай булгач, без аны бик якын итәбез. Аның өчен бөтен эшләгәннәрен, бөтен ниләрен ул әйткән әйберләрне эшләргә тырышабыз. Безнең авыл җирлеге бик дус, Аллага шөкер. Өмә булса да, бәйрәм булса да, барсына да бергә эшлибез дә, яшибез дә, Аллага шөкер. Вәрешбаш авылында халык соравы буенча Сабантуй урынын күчергәннәр, яңа утыргычлар ясалган. Бу эш Иске Вәреш авылы Сабантуй мәйданында да башкарылган. Халык көче белән бу елны Вәрешбаш елгасы аша салынган күперне ремонтларга ниятлиләр. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөсим телевидениесе.